Камыши. Эй! Эй! Все, Альберт, тукта! Эй, тот, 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 тот! Нәрсә? Эләктеңме? Так, гражданин Сайфиев, смотрю, ты похудел. Килешеп тора, молодец. Мин, кстати, синең соңгы концертыңда булганда әле сержант идем. Ә хәзер подполковник. Күпме еллар узган, әйм. Сөйлә әйдә, кая югалдың? Ни сөйлим соң? Бизнес инде, абзый. Так, нинди бизнес? Күп инде алар. Куян үрчетеп карадым. Молодец, Сайфи, үтерәсең син. Үрчедеме соң? Үрчеделәр. Мин аларга җырлый идем. Эй, Сайфиев, молодец. Кстати, синең җырлар астына кем генә үрчемәде? Шуны әйтим, да. Шуннан? Жәлләдем мин аларны, абзый. Бөтенесен урманга җибәрдем. Үтерәсең син, Сәйфи. Әллә нәрсәләр сөйлисең. Так, шуннан. Товарищ подполковник, анда задержание на допрос. Килә. Ладно.